Абдулла Кариев театрынан мұхтарам қонақлар ұлда болса директоры Лойзы Янсуар һәм Татарстанның халық артисты Халида Сыңғатуллина исәнмісіз? Исәнмісіз. Қайырлы қонақлар, зор бір сәбәп алып келді сіздің біздің студияға. Әлбәттә инде ул бүгінгі премьера. Шушы премьера турында тәфсилләп сөйләп уссагыз иде. Біз тамашашыларны көтіп қалабыз Тимур һәм комета деген премьераға. Ол шындай балалар үшін, урта яшьтәге балалар үшін, һәм яшүсмерләр үшін қызыклы булырга тиешле премьера һәм әти-әниләр үшін дә қызыклы булыр дип уйлыйбыз. Безнең узган елгы Тамга лабораториясында катнашкан иде режиссер, яшь режиссер Тимур Шәрәфетдин. Менә хәзер аңлашыла инде исеменә, әлеге спектакльгә кайын алынганы. Мин башта аны Тимур һәм команда дип торам. Ул Тимур һәм комета икән. Менә эшләгән үзенең эшен, чөнки нәкъ без менә шундай, ничек дип әйтим инде, чтобы выстрелило, шулай итеп атадык. Тимур бу пьесаны үзе тәкъдим итте һәм бу пьесаны без үзебез дә белә идек. Ул 2021 елгы «Маленькая ремарка» дигән конкурсның, драматурглар конкурсының җиңүчесе һәм Любимовка фестивалендә читкалар вакытында укылган финалист булган пьеса. Полина Коротыч дигән авторныкы, ул Питерда яшәп иҗат итә. Менә бүген инде безгә килеп тә кушылачак, аның белән журналистларга сөйләшү мөмкинлеге дә булачак. Вадик поет свою музыку дигән бу шундый пьеса иде. Күрдеңме? Вадик һәм комета түгел, Тимур һәм комета бар. Һәм Вадиктан ул шундый җиңел кул белән Тимурга әверелде. Без дөресен генә әйткәндә, тулы бер список төзеп, тулы бер исемлек төзеп сайладык. Нинди исемнәр? Наил буламы ул, Фаил буламы ул, Айваз буламы ул, Айдар буламы ул. Аннан соң утырдык та нишләп соң әле Тимур дип кенә атамаска? Тимур Шәрәфетдинов, мин Тимурга бер ничек тә каршы була алмыйм диде. Нинди комета турында сүз бара? Менә моны инде спектакльнең эчендә булган артистлар күбрәк сөйләп бирер. Халида апа, нинди комета турында сүз бара да сезнең? Театр бит инде ул әниләргә дә, әбиләргә дә, бәбиләргә дә уйный торган театр. Безнең репетициялар бара, артистлар бөтенесе дә ничектер менә шушында үзләренең җаннарын, тәннәре белән кереп, менә үзләренең бөтен булганлыкларын уйныйлар. Менә мин главный геройга тукталып китәсем килә, Элдарга. Ул менә шунда кереп киткән, шушы роленә, Тимур роленә. Ул аның белән уланы бүтән нәрсәне дә күрми, менә бөтен шушы образда ул яши. Менә алганнан бирле, менә шушы образны алганнан бирле, ул шуның белән яши. Менә кичәгә 12-гә тикләр репетировать иттеләр. Без инде менә мин үзем анда бик зур рольләр башкармыйм. Мин анда әби ролен, подъезд төбендә, безнең бит инде подъезд төбендә әбиләр утыралар, менә кемдер чыккан, кемнәр кергән, нинди балалар мәктәптән кайткан, менә шуларны тикшереп утырабыз бит. Күз кулак булып. Күз кулак булып. Менә шунда 3 әби утыра. Мин генә әби түгел. Анда Рәмзия дә бар, Фирүзә дә әби, без әбиләрне уйныйбыз. Мин ничек аны үземнең ролем турында әйтәм. Чөнки без Тимурның үзенең менә шушы кометасында дигәндә бүтән әбиләргә, әбиләр кебек күренә. Без тормышта бит инде бүтән әбиләр, аның менә шул үзенең дөньясында, без космосында дип әйтәйек. Ул бүтән әбиләр күрә. Менә бер сорау биреп алыйм, мөмкин булса, сезгә сүз биргәнбез икән. Без бит инде сезне шушы Корей театрының башлангычында торган актриса дип беләбез. Сезне күп вакытта куяннар, төрле җәнлекләр уйнаган рольдә күреп ияләндек. Менә әби ролендә бу сез үзегез кабул итә алдыгызмы? Хәлбуки күркәм, яшь. Айваз балам, беләсезме? Мин бу театрга килгәч, иң беренче минем куян роле булды. Биялә киеп. Шул башта бияләйне уйныйдырым да, аннан үзем куян булып чыгып уйныйдырым. Мин анда куян да булдым, тиен дә булдым, бурсык та булдым, кирпе дә булдым. Хәзер балаларга, хәзерге балаларга икенче төрлерәк мультфильмнар кирәк, икенче төрле спектакльләр, пьесалар кирәк. Шуңа күрә әби булдыгыз. Алай әбине бик уйныйм, мин алай димә, әле мин яшьләрендә дә уйныйм. Халида апаның миңа калса аның бик киң шундый спектраның уйный торган рольләре. Ләкин менә бу Тимур һәм комета спектаклендә миңа менә бик ошый нәкъ дөрес сүз әйтте, ул күз кулак булып тора торган, сакта тора торган әби ролендә. Аларның бурычлары бик мөһим анда. Димәк, тамашачы геройлар белән бергә нинди менә сорауларга җаваплар эзли?
Нәрсә әйтәсегез килә дип әйтегәлебез шушы спектакль аша балаларга һәм бәлки әтигәниләргә дә. Бу пьесаны сайлаган вакытта безнең бит инде репертуар бит инде ул төрле булырга тиеш. Менә анда үзебезнең милли материаллар да булырга тиеш. Дөнья әдәбиятыннан, дөнья драматургиясеннән да һәм шул ук вакытта заман драматургиясеннан без быел үзебезгә дә менә ел дәвамында шундый бурыч куйган идек. Заман авторларын үзебезнең авторларны җәлеп итеп, үзебезнең тәрҗемәчеләрне җәлеп итеп эшләргә дигән һәм заманча драматургия белән классик әсәрләрне параллель баланста алып барырга дип һәм булдырылган кадәр без моңа ирешеп киләбез шикелле. Менә Тимур һәм комета ул нәкъ менә бүгенге балаларның, бүгенге яшүсмерләрнең нинди дөньяда яшәүләре, шушы үзебезнең виртуаль дөньяда түгел, уйлап чыгарылган дөньяда түгел, үзебезнең шушы реаль чынбарлык белән ничек коммуникациялар төзи алулары, ничек бәйләнеш булдыра алулары. Һәм ул бик гади генә шундый тарих, гади генә бер малайның көннәрдән бер көнне подъездга чыгып, әбиләр белән очрашуы, аннан соң дөнья белән очрашуы һәм үзен эзләргә китүе. Асылда аның бер анык максаты бар, ул үз җырын җырларга тели, ул үзен табырга тели, ләкин шәһәр, дөнья шау-шуы арасында ул үзен ничек табарга икәнлеген белми. Һәм миңа калса, бу безнең яшүсмерләр генә түгел, өлкәннәр өчен дә бик зур сорау. Без менә шуларга җаваплар эзләргә тырышабыз. Менә иң тәмле урында гына кызганыч безнең вакыт шикле сәбәпле саубуллашырга туры килә кунаклар белән. Сезнең белән калган сорауларга җавапны Алла бирсә спектакльнең үзендә табырбыз. Әлегә мәҗбүрбез саубуллашырга. Димәк, инде Кариев театрында 34-нче сезон нәкъ менә шушы соңгы премьера белән. Тагын бер премьерабыз бар әле, ансы турында аерым килербез сөйләшергә. Алга таба да сөйләшербез. Безгә кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт әйтеп, сезнең белән саубуллашабыз.